Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ши тартылмаган юллар, мотоциклда элдерүче яшьләр, авылларда халык җыены башланды. Ознакай районында 88 мәдәният, миллион ярым артык халыкка хезмәт күрсәткән. Коллективларда хисап җыелышлары дәвам итә. Урсалтауда шушы яктан шушы туфрактан без авыл җырларының авторы Рәис Нәгыймовны хезмәттәшләре искә ала. Халыкны нәрсә борчый, авыл тормышын ничек итеп үстерергә, кыенлыкларны ничек җиңәргә? Бу сорауларда хәзер авылларда үтә торган хисап җыелышларында биргә була. Иң элек бу авыл халкының шәһәр һәм район җитәкчеләре белән күзгә-күз очрашуы. Гадәттә бу җыелышларда узган елга йомгак ясала, алдагы елга максатлар да куела. Кулшарип авылы халкының борчу мәшәкатьләрен Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. Бүген Кулшарип авыл җирлегендә 1600 хуҗалык бар, аларда барлыгы 2700 кеше яши. Авыл шәһәргә якын булу сәбәпле торак пункт ел саен үсә, зурая. Яшь гаиләләр күпләп күченә. Хисап җыелышында бу авылның үсеше 2023 елда башкарылган эшләре һәм агымдагы елдагы планнары турында Кулшарип авылы җирлеге башлыгы Альберт Кашафетдинов сөйләде. Аның сүзләренчә, үзара салым җыю программасы буенча былтыр 350 мең сум акча җыелган. Бу суммага 100 багана яктырткычлары алынган һәм 4 урамда юлларга таш түшәлгән. Монда безнең авылның насущный проблемалары инде шул җәйге вакытларда безнең су җитмәүлек. Хотя бүгенге көндә 6 башны 9 скважина бар безнең авылда. Шул вопрослар булырга инде ут, аннары юлларның әзрәк начар булулары. Тагын бик авылны борчый торган зур мәсьәлә безнең авылда тора инде, безнең авылда зират тула. Һәр яңа зират урыны кирәк. Менә шуны оформить итеп булмасмы дип йөрибез. Хисап җыелышында өлкәннәр белән бер рәттән яшьләр дә күп иде. Аларның һәрберсен 2 мәсьәлә борчый. Юлларның тиешле дәрәҗәдә каралмавы һәм җәйге сезонда су булмау. Авыл халкы фикеренчә, Кулшарипның кайбер урамнарында бөтенләй юл юк. Көзен пычрак изәбез, кыш көне кар ярабыз диялар. Кышын кардан арындыруда тулысынча хәл ителмәгән мәсьәлә булып чыга. Моннан тыш Кулшарип авылы халкын йорт ишеге алдында чүп-чар яндыру, аларны утилләштерү мәсьәләләре. Җәйгә чыккач квадроцикл, мотоциклда җилдерүче яшьләр борчый. Әлеге һәм башка сорауларга җавапны халыкка хисап җыелышында җиткерделәр. Очрашуда полиция һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре чыгыш ясады. Алар үз чиратында хокук бузу, җинаять эшләре шулай ук янгын куркынычсызлыгы турында сөйләделәр. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында исә хезмәт коллективларында хисап җыелышлары дәвам итә. Район җитәкчелегенең чираттагы очрашуы мәдәният өлкәсе хезмәткәрләре белән узды. Ел дәвамында барган эшләре хакында мәдәният йорты коллективлары да, китапханә эшчеләре дә сөйләде. Бу хакта тулырак мәгълүмат Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Бүгенге көндә Ознакай районында 88 мәдәният учреждениесе бар. Шул исәптә 50 мәдәни ял итү учреждениесе, 33 китапханә, туган якны өйрәнү музее, 3 өстәмә белем бирү мәктәбе һәм халыкка кино-видео хезмәт күрсәтү. Ел әйләнәсендә мәдәният учреждениеләре тарафыннан район халкына хезмәт күрсәтү, социаль мәдәни, культура агарту һәм күңел ачу характерында оештырылган. Бу хакта үз чыгышында мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова билгеләп узды. Чараларда барлыгы район буенча 1 695 000 кеше катнашкан. 2023 елда мәдәният йорты авыл клублары белән берлектә барысы 11 057 чара үткәргән. Шулардан Сәпәй авылына килгәндә, анда бүгенге көндә 12 түгәрәк эшләп килә. Барлык календар бәйрәмнәрне дә күмәкләп үткәрәбез диләр мәдәният хезмәткәрләре. Булачак солдатларны армиягә озату, каз өмәсе, сүрән сугу бәйрәмнәре бик күңелле уза бездә, диде Сәпәй авылы мәдәният йорты мөдире Ләйсән Латыйпова. Авылыбызда бик күп эшләр эшләнә, ветераннар советы белән, авыл җирлеге башлыгы Фәния Галимҗанова кызы белән, барлык китапханә, балалар бакчасы, һәрбер учреждениелар белән бик матур итеп тыгыз элемтәдә торып эшләр алып барыла. Ознакай туган якны өйрәнү музеенда эшчәнлек мәдәни мирасны саклауга, туплауга, өйрәнүгә юнәлдерелгән. Биредә төрле тематик һәм күңел ачу чаралары, экскурсияләр, күргәзмәләр оештырылган, форумнар һәм сыйзлар үткәрелгән. 2023 ел Ознакай төбәкне өйрәнү музее өчен бик уңышлы булды дип саныйм. Чөнки музеебездә 300дән артык чаралар үтте, 200дән артык экскурсиялар үтте һәм дә инде 20 меңгә якын кеше
музейыбызга кунакка килде. Шарада район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, районда мәдәният хезмәте эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Хезмәт алдынгыларына, юбилярларга сәхнә түреннән дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителгән иде. Моны исәпкә алып, бу юнәлештә төрле чаралар, кызыклы очрашулар Әлмәт районында да шактый узды. Узган ел дәвамында районның 54 мәдәни ял учреждениесенең һәр кайсында уртача 160лап чара узган. Милли мирасыбызны саклап калу юнәлешендә мәдәният йортлары һәм мәктәпләр каршында эшләүче музей почмаклары да саллы эш башкара. Шуларның кайберләре белән алдагы минутларда таныша аласыз. Крестики мы вышиваем. Это матрешки мы сделали тоже в чувашском стиле. Наталья Васильева Клементы авылы мәдәният йортында аккомпаниатор булып эшли. Өстәвенә оста куллар түгәрәгендә алып бара. Еш кына алар хезмәттәшләре белән төрле район һәм республикада узган чараларга чыгалар. Анда да чуаш бизәкләрен төшерү буенча остаханәләр оештыралар. Гостям очень интересно. В основном они очень интересуются вот салфетки, вот эти обереги. Кунаклар бик кызыксына. Кемдер чигә, кемдер саклагыч бүтүләр ясый, бик кызыксына. Опыт вышивания, но все равно очень всем интересно. Чигештә күрсәтелгән үрнәкләрнең күбесе әби-бабаларның борынгы тастымалларыннан күчерелгән. Авылда әле дә андый эшне дәвам итүче апалар шактый. Мисал өчен бу мендәр ташлары Вера Осипованың кул эшләре. 5 бала анасы булган ханымны чигәргә һәм бәйләргә кайнанасы өйрәткән. Мине кайнанам өйрәтте. Үз әнием яшьли мәрхүмә булды. Кайнанам әниемне алыштырды, рәхмәт аңа. Әминә Елизавета Вячеславовна Исакова гомер буе үзе эрләгән йон җептән ук башлар бәйли. Кул җылысына кушылган күз нуры җанны дәваларга сәләтле ди ул. Радость моя. Минем куанычым ул вакытны да тиз уздыра, күңелне дә тынычландыра. На душе хорошо. Мондый остаханәләрне уздыру өчен авыл мәктәбенә урнашкан музейга җыелалар. Аны бүген авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Елена Уливанова җитәкли. Елена Геннадьевна сүзләренчә, бүген биредә төрле тарихи документлар, авыл тормыш көнкүрешенә кагылышлы предметлар саклана. Мы принимаем всегда с удовольствием, покажем, расскажем. В этом нам помогают наши бабушки-пенсионеры, старожилы. Музейга авыл кешеләреннән тыш читтән килүчеләр дә булган иде Елена ханым, димәк, аның ишекләре теләге булган һәркемгә ачык. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәре 1 номерлы балалар музыка мәктәбендә Рәис Ага Нәгыймов атналыгы уза. Бүген әлеге иҗади уку йорты күренекле композитор, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рафаил Төхфәтуллин исемендәге премия лауреаты исемен йөртә. Шуңа күрә биргә укырга килгән һәр бала уку йорты өчен янып яшәгән шәхеснең истәлеген сакларга тиеш дип саныйлар биредә. Бүген Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Нәгыймов исемен йөртүче 1 номерлы балалар музыка мәктәбе инде менә 63 ел буе мәдәният өлкәсе хезмәткәрләрен тәрбияли. Биредә укып чыккан балаларның бөтенесе дә музыка юлы белән китмәсә дә, аларның барысы да диярлек сәнгать һәм музыка дөньясына гашык кешеләр булуын дәвам итә. Роберт Кутлыяров Риза Фәхретдин исемендәге Татар гимназиясенең 5-нче сыйныф укучысы. 2-нче сыйныфка күчкәч тә ул музыка мәктәбендә баянда уйнарга өйрәнер өчен укырга килә. Шул арада бу юнәлештә ярыйсы ук шомара, остара. Роберт Самат Ихсановның да баян серләренә өйрәнә башлавына инде 4-нче ел киткән. Егетнең карарына булачак хезмәт юлын музыка белән бәйләү. Мин 4 елда бик күп матур җыйлар уйнарга өйрәндем. Мичельца дигән татар җырларны өйрәндем. Бу егет кызлар Рәис Нәгыймовның эшен дәвам итүчеләр ди мәктәп укытучылары. Остазларын белеп үсүннәр өчен алар балаларга күренекле композитор турында күбрәк мәгълүмат бирергә тырыша. Рәис Нәгыймов атналыгы да шул максатчан программаның бер өлеше. Аның кысаларында тематик очрашулар, иҗат кичәләре, шулай ук Рәис Нәгыймов музеена экскурсиялар оештыру каралган. Эшләдем Рәис Нәгыймов белән бергә 33 ел. Поэтому аның турында мин бик күп хикмәтләр беләм, историялар беләм, аның кешелеген бик әйбәт кенә беләм, потому что иң кешелекле кеше это, по-моему, Рәис Нәгыймов. Люция ханым Сабирова мәктәптә инде 45 ел эшли, хезмәттәше турында хатирәләр күңелдәге иң яктысы ди ул. Шуңа да Рәис ага үзе исән чагында ук туплый башлаган материалларны берләштереп, музей итеп оештыруны үз өстенә алган. Аның йөрәге настолько зур,
Вот bütün нәрсе саяны йөрәгенә мескен, потому что поэтому, наверное, бигектә китте барды ул. Его сердце было сердцем людей. Он добрым был не только с добрыми, он был и с недобрыми добрым. Понимаете? Бернинди начарлык ул просто не допускал начар уйлар үзенә. Рәис ага әллә никадәр шәкертенә серле музыка дөньясына юл ача. Моны да исәпкә алып, төбәгебездә Рәис аганың эшен дәвам итүне һәм якты истәлеген саклауны максат иткән программа булдыралар. Ул Татнефть компаниясе теләктәшлеге белән үсүен дәвам итә. Программа кысаларында бәйге фестивальләр үткәрелә башлый. Ул Урсалтауда исемен йөртә. 10 ел уздырылган дәвердә ул берничә мең мәктәп укучысы, студент һәм укытучыларны татар моңы һәм төбәгебезнең композиторлар әсәрләрендә берләштергән. У нас, как всегда, несколько номинаций. То есть мы в этом году, как всегда, делаем конкурс среди талантливых. Быел да фестиваль берничә юнәлештә узачак. Вокалистлар, кыллы музыка уен коралларында уйнаучылар, халыкара масштабта пианистлар һәм халык музыка уен коралларында уйнаучылар этабы узачак. 18 февральдә мәртәбәле жюрины көтәбез. Конкурс пианистов и народников с этого года, 18 февраля. Мы ждем здесь очень титулованное жюри. 33 ел эш дәверендә Рәис Нәгыймов бу уку йорты алдынгылардан булсын өчен бик күп эшләр башкара. Яңа биналы итә, материал базаны тәэмин итә, укучылары һәм укытучыларга барлык шартларда тудыра. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.